Иң беренче сәламлибез, сезгә зур рәхмәтләрне белдерәбез. Чөнки форумга инде әзерлек ел дәвамыннан ук инде башланды һәм менә сезнең белән бергә булган вакытта гына без форумның никадәр үзенчәлекле икәнлеген һәм никадәр үзенчәлекле икәнлеген сезнең аркылы гына тапшыра алабыз. Менә быел безнең Бөтендөнья татар яшьләре форумы җиденче мәртәбә уздырыла. Аның эшендә 900 делегат катнаша, ул 60 регионнан, 30 чит илдән һәм Татарстан Республикасының барлык шәһәрләре һәм муниципаль районнарыннан 900 делегат катнаша, җиденче мәртәбә. Форумда халкыбызның телен, мәдәниятен саклау һәм үстерү һәм яшь буынның милләтебезнең үзенчәлеген саклауда тоткан роле каралачак. Ике елга бер уздырыла, Татарстан Республикасы Президенты, Хөкүмәтенең хәер-фатихасы белән һәм безнең татар халкының этник үзенчәлеген саклау дәүләт программасы кысаларында уздырыла. Дүрт көн форум эшендә без, димәк, шушы Акыл фабрикасы проектлар мәктәбен форматында узучы биш юнәлештә пленар һәм секцион утырышлар уздырыла. Секцион утырышлар безнең тарих һәм туризм, мәгариф һәм тәрбия, этномәдәни проектларның менеджменты, Татвеб 2.0, татар теле һәм интернет, пиар һәм журналистикага бәйле һәм Фәрит Хәйруллович Мухаметшин катнашында пленар утырыш узачак. Без, димәк, дүртенче август көне килгән көнне урнаштырабыз. Барысын да Универсиада авылында, чөнки һәрбер татар яше Казанга килгәчен шушы Универсиада авылын күреп, аның мохитен аңларга тиеш. Чөнки Татар конгрессы тарафыннан шушы регионнардан һәм чит илдән укырга килүче абитуриентлар буенча программа да эшләп килә. Аларны шул яктан да җәлеп итер өчен. Безнең, димәк, дүртенче август көне Бөтендөнья татар татар кафесы узачак. Аның кысаларында һәрбер татар оешмасы үзенең турын үзе турында кыскача презентация һәм эшчәнлеге турында сөйләячәк һәм заманча татар музыкасы кичәсе узачак. Безнең, димәк, бишенче август көне, икенче көнне мин әйтеп узган, димәк, форумның пленар утырышы, форумның пленар утырышы Корстон үзәгендә узачак. Пленар утырышка хәтле форумның быелгы үзенчәлеге буларак, без регионнардан һәм чит илләрдән шушы яшьләр оешмасының проектлар аллеясын күрсәтәчәкбез һәм бик тә үзенчәлекле булган Равил Айдаров рәссамчасының Казан тарихи үзәгенә бәйле булган Казан тарихи йортлары күргәзмәсен дә күрсәтәчәкбез. Ә кич белән инде Алинә Шәрипҗанова белән Мир Низамов катнашында Калеб әдәби-музыкаль кичәсе узачак. Алтынчы августта без барлык форум делегатлары катнашында шушы Россиядә беренче тапкыр массакүләм проектлар сессиясен уздырабыз. Аның турында безнең Бөтендөнья татар яшьләре форумы аерым әйтеп узыр. Һәм шулай итеп, әлбәттә, һәрбер татар яше, бигрәк тә менә быел Габдулла Тукайның 130 еллык юбилеена бәйле шушы чаралар кысаларында Кырлайны яңарттылар, үзгәрттеләр. Кырлайны күрсәтәчәкбез һәм традиция буенча Арча муниципаль районында Үзәк стадионда Яшьләр көнен уздырабыз, Арча көнен, шәһәре көнен Сабантуй форматында уздырылачак. Һәм инде җиденче август көнне без барлык яшьләребезне аерым икътисади зона Иннополис шәһәренә алып барабыз, чөнки менә секцияләрдән дә күренгәнчә һәм гомумән татар яшьләре заманча интернет-проектлар, инновацион проектлар турында сүз алып барганда, ул инде Иннополиста урнашкан резидентлар белән дә танышу һәм Иннополис шәһәре белән аерым таныштыру уза.